الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Һичшиксез барча мактау, хәмд һәм сана галәмнәрнең Раббысы, Хуҗасы, идарәчесе Аллаһ Раббыбызга гына тиешле. Шәһадәт китерәм Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк һәм Мухаммад Абдулла улы аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре саллаллаһу алейхи ва аля алейхи ва асхабих. Я Аллаһның куллары, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһка шөкер. Нәрсәгә шөкер? Шөкер Аллаһ Тәгаләгә безгә бу дөньяны бар кылып, шушы дөньяда безгә яшәргә тудырган шартлары өчен. Бит Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Хуаллазии халака лакум ма фил ард җами'a." Һәм ул сезнең өчен җир йөзендәге бүтән нәрсәне бар кылды ди. Аллаһ Тәгаләгә шөкер. Шушы җир йөзендә, шушы сынау мәйданында безгә ризыкларын, төрле ашам эчемлекләрен биргәне өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Куръанда әйтә: "Фальянзурил инсану иля та'амих." Карасын әле кеше үзенең ашаган ризыкларына ди. "Анна сабабнал ма'a сабба." Ничек без күктән күп итеп яңгыр белән су яудырабыз. "Thumma shaqaqnal arda shaqqa." Шуннан әлеге яңгыр суларын җир ярыкларына кертеп, шушы җирдән нәрсә ди? "Фаамбатна фиха хабба." Төрле орлыклар, игеннәр, уңышлар үстерәбез. "Ва инаба ва qadba." Виноградын һәм люцернасын, "Ва зайтуна ва нахла." Зәйтүн агачларын һәм хөрмә агачларын, "Ва хадаиqa гулба." Һәм куе бакчаларын, "Ва факихата ва абба." Төрле җиләк-җимешләрен һәм үсемлекләрен. "Мата'ал лакум ва ли ан'амикум." Кемгә? Сезнең өчен һәм сезнең малларыгызга файдага булсын өчен ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә шөкер безгә җан биргәненә. Аллаһ Раббыбыз безгә искә төшерә: "Кайфа такфуруна биллаһи ва кунтум амватан фахьякум." Ничек соң сез Аллаһка күфрлек кыласыз? Бит сез тере түгел идегез. Сез яшәми идегез һәм Аллаһ Раббыбыз безгә җан бирде. Безне бу дөньяга китерде, безгә яшәү бирде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә шөкер, хәмд, сана безгә биргән күрү сәләте өчен, безгә биргән ишетү сәләте өчен, безгә биргән фикерләргә акыл биргәне өчен. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә моны да искә төшерә һәм әйтә: "Валлаһу ахраҗакум мин бутуни уммахатикум ла та'ламуна шай'a." Аллаһ сезне аналарыгыз карныннан чыгарды һәм сез бер нәрсә белми идегез. "Ваҗа'ала лакумус сам'a вал абсара вал афида." Һәм ул сезгә бирде, бар кылды сәмъ, ишетү сәләтен. Вал абсара һәм күрү сәләтен. Вал афида
һәм акыл бирде сезгә фикерләр өчен ди. Аллаһ субханаһу ва таалагә шөкер булган сәламәтлегебез өчен. Чөнки Аллаһ Тәгалә генә шифа бирүче, Аллаһ Тәгалә генә безгә сәламәтлек бирүче. Ва иза маридту фаһуа яшфин. Һәм мин ширләсәм, мин авырып китсәм, ул гына мине шифалаучы дип килә Коръәндә Ибраһим пәйгамбәрнең сүзләре. Аллаһ субханаһу ва таалагә шөкер бездә булган балалар, нәсел, оныкларыбыз өчен. Аллаһ субханаһу ва таала моны да искә төшерә. Һәм нәрсә дип әйтә? Лиллаһи мулку ссамавати вал ард. Аллаһ Тәгаләнеке ул җир һәм күкләрнең байлыгы, патшалыгы. Яһабу лиман яшаъу инатha ва яһабу лиман яшаъу ذкур. Ул кемгә тели кыз балалар бүләк итә. Кемгә тели ир балалар бүләк итә. Булар һәммәсе дә безгә биргән Аллаһның бүләкләре генә. Аллаһ Тәгаләгә шөкер шулай ук иң зур байлык, иң зур нигъмәт ул да булса дин, ислам һәм иман байлыгы өчен. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валакинналлаһа хаббаба илейкумул иман ва зайянаһу фи кулубикум." Аллаһ Тәгалә сезгә иманны сөекле кылды. Һәм шушы иман белән сезнең калепләрегезне бизәде дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм Аллаһ Тәгаләгә шөкер, хәтта шөкер итә алганыбыз өчен. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля безне шушы юлга күндермәсә, безнең күңелләребезгә аңа карата мәхәббәт, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләренә карата тану салмаса, без шөкер дә итә алмасыйк. Менә җәмәгать, сезнең белән без хутбабызның башында Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән нигъмәтләрен искә төшереп, нәрсә эшләдек? Шөкер иттек. Аллаһка шөкер. Әлхәмдүлиллаһ. Бит без монда әйтеп киткән нигъмәтләр, алар Аллаһ Тәгаләнең безгә күрсәткән, биргән нигъмәтләренең бик әзе генә. Әгәр дә без бүтән нигъмәтләрен санарга теләсәк, Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә ди? Ва ин таудду ниъматаллаһи ла тухсуха. Әгәр дә сез Аллаһның нигъмәтләрен санарга телисез икән, нәрсә? Сана бетерә алмаячаксыз дип әйтә. Әгәр дә нигъмәтләр сана бетергесез икән, бу шөкеребезнең дә туктаусыз булырга тиешлеген белдерә. Ләкин без кызганычка каршы шөкер итәбез. Ва қалилун мин ибадияш шакур. Минем кулларымның әзләре генә шөкер итәләр дип әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә. Бит Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре туктамый. Көн сайын безгә бирелеп тора, көн сайын бирелә икән безнең, димәк, биргән сайын Аллаһ Тәгаләгә шөкеребез дә даими һәм туктаусыз булырга тиеш. Һәм менә монда шөкер итү дигәндә җәмәгать аңлатып китергә кирәк шөкернең ничек булырга тиеш икәнлеген. Чөнки без Аллаһка шөкер дип әйтәбез үзара сөйләшкәндә, күрешәбез дә бер-беребез белән: "Ассаламу алейкум, исәнме дустым, хәлләрең ничек?" Нәрсә дибез? Аллаһка шөкер дип әйтәбез. Аллаһка шөкер яки Аллаһуга шөкер. Дөрес әйтергә кирәк шушы сүзне җәмәгать. Тел белән әйтәбез, ләкин шөкер итү ул безнең тел белән генә шикләнми. Шөкер итү 3 өлештән тора. Хак шөкер итү. Иң беренчесе ул менә биргән нигъмәтләрнең чыннан да Аллаһ Тәгаләдән сиңа бирелгәнлеген аңлау. Син үзең зәгыйф, син үзең мискин һәм бер нәрсә булдыра алмыйсың. Бары тик Аллаһ кына бирсә генә без аңа ия була алабыз. Шуны күңел белән таныгач, без тел белән әйтәбез: "Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһка шөкер" дип. Инде тел белән әйткәннән соң өченчесе һәм иң катлаулысы, иң авыры шөкер итүнең нәрсә ул? Менә бу биргән нигъмәтне Аллаһ Тәгалә риза булган юлда куллану. Мисал, иртән тордык, уяндык,
исәнбез. Сәламәтбез. Күзләребез күрә, колакларыбыз ишетә. Уяну белән безнең күңелләребездә, калбыбызда нәрсә булырга тиеш? Аллаһ Тәгаләгә шөкребез. Һәм шушы шөкребезне, нигъмәтне танып, без шуңа да беренче сүз итеп, иртән торуга, күзләребезне ачуга, уяну белән нәрсә дип әйтәбез? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәткән дуганы: Алхамдулиллахилләзи ахьяна бә'дәма аматана ва илейһин нушур. Безне үле хәлгә китергәннән соң кире терелтүче Аллаһ Тәгаләгә шөкр. Алхамдулилlah. Уяндык, күңелебез белән шушы нигъмәтнең кадерен аңладык, тел белән әйттек, һәм нәрсә инде безнең алдыбызда? Менә шушы бирелгән форсатны, тагын бер көнне куллану Аллаһ Тәгалә риза булган рәвештә. Иң элек Аллаһның кушканнарын үтеп, Аллаһ Тәгаләнең тыйганнарыннан тыелып шушы көндә һәм булдыра алган кадәр үзебезгә, якыннарыбызга, тирә-юндәге кардәшләргә, халыкка файда китерергә тырышып. Менә шулай эшләсә, кеше шөкернең 3 өлешендә үтәгән була. Яисә тагын бер мисал, менә ай башы, хәзер инде кешегә картасына зарплата килә башлый. Кемдер уже алды, кемгәдер зарплата, кемгәдер пенсия төшә. Килде сообщение, фәлән суммага сезнең картагызда акча артты дип язып җибәрәләр. Бөтен кеше сөенә. Шуны күргәч. Менә бу байлык, аны без аңларга тиешбез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә бирүче моны. Ул безгә мөмкинчелек бирде, сәламәтлек бирде, көч-куәт бирде, акыл бирде. Укырга башта, аннан соң шушы укулны кулланып, эштә кулланырга һәм эш аша Аллаһ Тәгалә безгә ризыгын бирә. Димәк, без менә шушы хәтта акча килгәндә дә күңел белән аңларга тиешбез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең безгә биргән нигъмәте бу. Һәм аннан соң нишлибез? Алхамдулилlah. Безнең күпме без картага зарплата килгәч алхамдулилlah дип әйтә җәмәгать. Әйтәбезме? Әйтәбез икән, бик яхшы, алхамдулилlah. Һәм аннан соң нәрсә инде өстебездә? Бу байлыкны, бу нигъмәтне Аллаһ риза булган юлда куллану. Хәләл кәсеп, хәләл ризыкка, якын туганнарыбызга, балаларга һәм шушы малдан садакабызны чыгарып Аллаһ Тәгалә юлына. Эштән кайтабыз, безне каршы ала балаларыбыз. Кемнеңдер оныклары җәй көннәренә килә. Гаиләсе, тормыш иптәше, яшәү торагы, кайта да эштән арыгач нишли? Ята, ял итә, һәм аның балалары килә, сөяләр, яраталар. Менә бу да бит Аллаһның нигъмәте. Аңлыйбызмы без? Һәм өйгә кайтканда алхамдулилlah дип әйтәбезме? Алхамдулилlah яшәү урыным, алхамдулилlah балаларыма. Әйе, тел белән әйтәбез. Аннан соң безнең өстебездә нәрсә инде? Менә бу балаларыбызны дөрес тәрбияләү. Аларга үрнәк булып Аллаһ Тәгаләнең динендә аларны тәрбияләү. Менә ул шөкер итү җәмәгать. Шын шөкер итү. Күңел белән тану кирәк Аллаһның биргән нигъмәтләрен. Икенчесе тел белән алхамдулилlah Аллаһка шөкер дип әйтү. Һәм биргән байлыкларны, нигъмәтләрне нишләтү? Аллаһ Тәгалә риза булган рәвештә, Аллаһ риза булган юлда куллану. Шулай эшлибез икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә нәрсә вәгъдә итә? Коръәндә Ибраһим сүрәсендә «Ва из тәәззәнә раббукум» һәм сезнең Раббыгыз ашыктан ашык сезгә әйтә, вәгъдә итә сезгә «Ла ин шакартум ла азиданнакум». Шөкерле буласыз икән, мин сезгә арттырырмын ди. Шөкерле буласыз, таныйсыз күңел белән, тел белән шөкерегезне туктатмыйсыз һәм дөрес юлда кулланасыз нигъмәтләрне, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сезгә нишли? Арттыра. Бирә күбрәк итен, бәрәкәтен арттырачак. Ләкин ва ла ин кафартум инна азаби лашадид. Әмма ләкин әгәр дә сез шөкерле булмыйсыз икән, күңел белән танымый кеше, мин үзем булдырдым моны ди.
Теле белән Аллаһ Тәгаләгә шөкерләрен әйтми һәм биргән нигъмәтне Аллаһ кушканча кулланмый, ул шөкер итмәгән була. Аллаһ Тәгалә мондый кешеләрне кисәтә һәм әйтә: "Минем газабым каты" ди. Аллаһ Тәгаләнең газабы каты һәм аның газабы ике дөньяда да килергә мөмкин. Ахиратта һәм бу дөньяда да менә шушы булган нигъмәтләреңне синнән алып, яки бәхетен, бәрәкәтен бетереп шушы нигъмәтләреңнең. Шуңа күрә дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шөкер итәргә әмер итте һәм әйтте: "Вашкуру лиллаһи ин кунтум ияһу таъбудун." Әгәр дә сез чыннан да Аллаһның куллары дип үзегезне саныйсыз икән, мин мөселман, мин Аллаһка табанам дип әйтәсез икән, сезнең өстегездә бурыч вашкуру лиллаһ, Аллаһка шөкер итегез ди. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه الغفور